алар просто дөньяви, аларның бүген мәктәптә дәреслек файдаларга алалар дип уйлыйм. Менә без бүтән китап, чыккан китапларны карасак, дәреслекләрне, тарих булсын, тел булсын, бөтенесе дә бүгендә безнең татар мәктәпләрендә укытылып, дәреслектер ошырда эшләнгән. Кызганычка каршы аларның без күбесен белмибез, дини китапларны эшләгән акыйда буенча гына без аларны берләп чыгардык. 40 китап акыйда бер тел буенча гына татарча чыккан 40 китап бар. Башка телләрне әйтсәң, алар шулай бик күп. Рәмзиләгә рәхмәт. Хәзер сүзне филология фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты Гөлфия Гайнуллина беребез. Мен Казан федераль университетында яшь буынга милли дини тәрбия бирүче инде 30 елга якын татар әдәбияты укытучы галимә. Һәм бу юлга кирип китүемнең сәбәбе беренче чиратта Ишбулбый мәктәбендә без укыган вакытта Буби мәдрәсәсе музее ачылу булды. Буби мәдрәсәсе музее ачылган вакытта безгә ачылганнан соң дөресрәге безгә кунаккан әдәбият галиме Казан федераль университеты доценты Мөхәммәд Сөнгать улы Мәһдиев килде. Һәм Айта Хаҗиевна ул вакытта татар филологиясе бүлегенең деканы, алар бергәләп мине кулдан җитәкләп, әтине үгетләп, менә шушы татар филологиясе бүлегенә алып киттеләр. Инде Ишбулбыйдан Казанга шулай киткән вакытта олимпиадаларда катнашып һәм башкалар мин тәгаен белә идем. Кайчан булса да Ишбулбый мәдрәсәсе тарихы белән бәйле без яшь буынны әзерләргә тиешбез. Ягъни бу өлкәдә эзләнүчеләрне әзерләргә тиешбез. Һәм бу тарихны өйрәнүгә үзебездән өлештертергә тиешбез. Бүген мин вакытны бик күп алмам. Монда инде минем шәкертләрем, булачак аспирантым Айзирә Гәрәева Акчура да, шулай ук Рәмзилә кызы Маннанова да барысын да әйтеп бирделәр. Һәм мин бу юнәлештә башкарган һәм башкарырга дип бурыч алган эшләрем турында гына кыскача фикерләремне белдерәмен. Атаклы мәгърифәтче Бабайлар нәселенең мәшһүр әгъзасы Мөхлисә Габделгаләм кызы Бабинская Бабайның 155 еллык юбилеена бәйле гамәлләр безнең тарафтан 5 ел элек башланды. Без ул вакытта исән иде галимә Айта Хаҗиевна Мәхмүтова бу тарих торгызуының башында торган, бу тарихи бу мәгърифәтчеләр тарихын тыелган, мөмкин булмаган заманнарда халыкка тандырырга тырышкан, омтылган Айта Хаҗи кызы Мәхмүтова белән берлектә Мөхлисә Бабиев исемләнгән мәкалә бастырдык. Без аны 3 телдә нәшр иттек. Ул Казан федераль университетында Россия фәнни индексациялау системасына кертелгән Татарика журналында дөнья күрде. Һәм 2 ел элек конференция барышында безнең тарафтан Мәрьям Бабай эзләрен Төркиядә барылу эше оештырылды. Һәм булачак аспирантым Айзирә Гәрәева Акчура бүген үзенең нәтиҗәләре белән бүлеште. Без бу эшне киләчәктә 2 юнәлештә дәвам итәбез. Беренчесе ул фәнни эш. Ягъни без һичшиксез Мәрьям Бабай турында Төркиядәге мәгълүматлар буенча һәм гомумән фәнни эш башкарып чыгарга бурычлыбыз. Икенчесе Айзирә Гәрәева Акчура ул язучы һәм әдәби әсәр буларак ул инде безнең әдәби әсәр форматында ул инде бик күп әсәрләр, бик күп хатын-кызларны таныткан язучыбыз. Шуңа күрә Айзирә Гәрәевага без инде Мәрьям Бабай турында китап язу эшендә мөгаен бик теләп, мөгаен түгел, һичшиксез бик теләп бергәләп башкарып чыгарбыз дип ышанам. Һәм 2024 елда ул инде Мирас журналы, безнең Мирас журналында бу материалларны бастыра башлады, инде киләчәктә бу эш дәвам итәчәк.
Ул Казан Федераль университетында мәдәниятлар киңлеге диалогында Татар исемләнгән халыкара конференцияда чыгыш ясады. Узган атнада Җәдит фест проектында лекторияда катнашты. Кыскасы, 3нче юнәлеш Айзирә Гәрәева Акшура белән без бергәләп бу теманы Казанда җәелдерәчәкбез. Һәм менә монда әйтелгән фикерләр республика күләмендә булачак чараларның булырга тиешле чараларга без һичшиксез йогынты ясаячакбыз. Бу өлкәдә хезмәтләребез белән. Шулай икенчесе, Татарстан Республикасының Фән милли китапханәсенә җыюга кайтарылып, бирдә сакланган Гугларның интеллектуаль мирасы, аерым алганда дәреслекләр, китапларның иске имледагы күчермәләре алынды. Рәмзилә Рәмзит кызы 4 китапны тәрҗемә итте һәм ул сезгә ул турыда бик яхшы инде сөйләп китте, ләкин бер әйберне әйтмәде. Ул бу эшкә, ул минем безнең магистратураны тәмамлады бит инде, түләүсез алынды. Һәм без күптән түгел генә Татарстан Фәннәр академиясе грантына үзебез юллама җибәрдек һәм инде бу грантны менә утуыбыз турында кичә 3нче көн мәгълүмат алдык. Кыскасы, без инде киләчәктә калган безнең кулдагы 11 кулъязманы Рәмзилә Рәмзит кызы тәрҗемә итеп бетерер дигән өметтә торабыз. Һәм инде менә шушы китапларның иске имлядагы вариантлары янында музейда шушы китаплар да урын алыр дигән ышаныч бар безнең. Һәм аннары тагын бер әйбер, бу китапларны инде Рәмзилә Рәмзит кызы 1 ел элек тәрҗемә итте. Һәм без узган ел январь аенда Мәдәният министрлыгына бу китапларны безгә юбилей мөнәсәбәте белән бастырып бирегез әле, ярдәм итегез әле дип мөрәҗәгать иттек. Сентябрь аенда бу безнең үтенечнең кире кагылганлыгы хәбәр ителде. Шуннан соң без Камил хәзрәт янына юл алдык һәм Камил хәзрәт бик теләп һәр китапны без бер елга бер китапны һичшиксез бастырачакбыз, тәрҗемә кылынган икән, бик күп дип безгә шундук теләктәшлек белдерде. Шуңа күрә шушы урында мин бүген рәхмәт әйтергә чыккан кеше. Беренчедән, шушы үзем сорап алган чыгыш бу минем бик үтендем. Минем беренчедән шушы конференция эшен оештыруда бүтән җиң сызганны, бүтән көчен куйган һәр кемгә, аеруча Искәндәр Җиһангәрәевкә, шулай бүтән безгә килгән кунакларга аерым алганда шушы китапны чыгаруга ярдәм иткән, безгә бүген кунак булып килгән конференциягә мәртәбәле кунаклар, Равил хәзрәткә, Камил хәзрәткә һәрберсенә аерым рәхмәтемне җиткерәсем килә. Аерым рәхмәтем менә бу эшне бер инициатива белән алынганнан соң миңа ярдәм иткән минем җитәкчелектә хәзер эш башкара торган Айзирә ханым белән Рәмзилә Рәмзит кызына. Һәм бүгенге конференциягә без шушындый нәтиҗә белән килгәнбез икән, димәк безнең әле эшләр игәлегебез дә бар, көчебез дә бар, теләгебезне әйтеп тә тормам. Һичшиксез без бу тәрҗемә эшен дәвам итәчәкбез. Мәрьям бугай турында эзләнүләрне дәвам итәчәкбез. Һәм беләсезме, әгәр дә менә Ататürkның шушындый киңәшчесе булырлык хатын-кызларны тәрбияли алган икән безнең җирлек. Безнең җирлек ул Татарстан гына түгел, төрки дөньяга бик мәгълүм тарихы белән генә түгел, бүгенгесе белән дә әйтик, эз калдырырга тиеш. Бүген без шушы тарихка лаеклы булырга тиеш. Бу бернинди дә пафос белән әйтелә торган сүзләр түгел. Бу без башкарырга бурычлы гамәлләр. Һәм бу yerдә утырган һәркем горурланып әйтә ала. Менә бу урында кайчандыр татар милли мәгарифенә гомерен багышлаган һәм татар милли мәгарифен дөнья күләм, төрки дөньяда мәгълүм иткән шәхесләр хезмәт иткән. Һәм без шушы тарихның, шушы тарихи урында я туганбыз, я хезмәт итәбез, я аз гына шушы тарихны күтәрергә үз көчебез белән ярдәм итә алабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аерым рәхмәтем конференцияне оештыручыларга. Рәхмәт.